Yazdıram Башкорт деп. Потому что doğğanım Башкортстанда, потому что өзім башкорт, hem тілім башкорт, рухым башкорт, йөрәгем башкорт. Шуның өчен башкорт деп жаздырам. Башкорт телендә атна көннәрен әйтә аласыңмы? Дүшәмбе, сишәмбе. Чәршәмбе, пәнҗешәмбе. Yok, укый алам, но былай прямо по порядку әйтә алырмын микән. Менә мин татарча сөйләшәм дигән акциялар бара Татарстанда. Апрельдә үтә ул. Син анда күренмисең. Катнашыр идеңме? Һәм ничек сине җәлеп итәргә менә бу татар телен акцияларына? Отношения. Вообще с удовольствием. Сакыралар с удовольствием. Пока сакырмайдар. Ну, башкорт телендә мин всегда илежам. Конечно. Только башкорт телендә, кстати, мин рус илешкәне юк. Всегда только башкорт телендә.